әйтәсің килә, тотма эшеңдә сирегене, аңлар моны ипләп кенә. Күзләреңнән карап беләм, нидер әйтәсің килә, тотма эшеңдә сирегене, аңлар моны ипләп кенә. Сөйлә сирегене, сөйлә, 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 яшермә, шул чагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Сөйлә сирегене, сөйлә, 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 яшермә, шул чагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Серле карашларың белән өзелеп син карама, сөям дип сирегене шиш, йөрәгемне кадама. Серле карашларың белән өзелеп син карама, сөям дип сирегене шиш, йөрәгемне кадама. Сөйлә сирегене, сөйлә, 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 яшермә, шул чагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Сөйлә сирегене, сөйлә, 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 яшермә, шул чагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Һәр сүзеңне көтеп алам, сиреңне шишәр өчен, хисләреңне аңлатырга җитәрме икән көчем.